Юлга Перим крайы Борда авылынан кузгалдык. Алда 180 шақырым. Машинада ерак юлга чыгуның үз рәхәте бар. Әңгәмәдәш белән туйганчы сөйләшеп барырга мөмкин. Яныбызда Перим крайы Татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе урынбасары Сәлим Назин. Сүзебез әлбәттә җирле татарлар турында. Татар авыллары 120-дән артык. Татарлар күпләп яшиләр безнең дөньяк шәһәрләрдә. Күпчелеге индустриализация чорында килгәннәр, шахталарга эшләргә, заводларга. Менә инде гасырлар буе яшәп килгән татарлар биредә яшиләр Сылва Ирен бассейнында. Һәм Сылва Ирен бассейнында яшәгән татарларны Кунгур татарлары дип әйтәләр инде, Сылва Ирен татарлары дип галимнәр әйтәләр. Бу группаны шулай ук икегә бүләргә мөмкин. Менә бүген без булачакбыз Шауба елгасы буенда яшәгән Шауба татарларында. Менә хәзер үтеп барабыз сезнең белән бергәләп Ирен буеннан дияргә кирәк. Хәзер тукталыйк, әвәте дигән татар авылында. Кунакларны каршылыйбыз баллы кыйматлар белән. Әле аның сире дә бар, ашыйсың бармак белән. Җырга, моңга, сүзгә оста милләттәшләребез. Әлеге кыз-егетләр Шауба милли мәдәни үзәге активистлары. 2012 елда яңа биналы булдык. Шул көнгә кадәр 15 ел клубта юк иде. Чараларны мәктәптә уздырдык. Хәзер сөенеп туя алмыйбыз ди үзәк директоры Дилүсә Нариманова. Мәдәният эшчәнлеген Дилүсә ханым 2008 елдан башлап алып бара. Кичкенәдән менә мин әтием, әнием клубта эшләгәч, шунда үстем инде клубта һәм бу минем тормышым. Хәзер минем балам сәнгать училищесында Пермдә укый. Милли мәдәни үзәк дип аталу бик күп проектларда катнашып грант тотарга мөмкинлек ачкан. 2014 елдан үткәрелүче 2 туфан йолдызлыгы дигән иҗат фестивале турында аеруча горурланып сөйлиләр. 2 туфан йолдызлыгы. Ни өчен инде без беләбез? Чөнки безнең Лысва шәһәрендә Хәсән Туфан иҗат иткән заманында 20нче елларда, инде Туфан Миңнуллин 1987 елда Хәсән Туфан эшләгән мәктәпнең бинасына куеп киткән тахта. Татарстан белән мөнәсәбәтләребез нык, проектларыбызда теләп катнашалар, ярдәм итәләр диде Дилүсә Нариманова. Алдагы зал нәкъ шул хакта сөйли. Бүлмәне шалы рәссамнарының картиналары бизи. Бу картиналарны рәссам Адияр Хаҗиев һәм аның укучылары 2014 елда әвәте татар үзәгенә бүләк итә. Пермь край министрлыгы ярдәмендә, финанс ярдәмендә отып алынган проектка чакырган без аны яркие краски весны дип атала. Күп балалар катнаштылар. Һәм алар ул балалар белән пленэр оештырып, менә шулар белән ясап һәм безнең авылыбызның күренешләрен ясап безгә куеп киттеләр. Шулай ук менә безнең баянчы, гармончы абыйларыбыз, әбиләребез. Шулай ук биредә китапханә эшли, күп булмаса да татар матбугаты китаплары да бар. Кул осталары өчен халык һөнәрләре мәктәбенең ишекләре шулай ук һәр вакыт ачык. Мин монда 13 елдан башлап эшлим. Балалар укытам, бәйләнәбез, тегенәбез. Безнең иң зур эш палас сугабыз инде. Бию, җырга оста булсаң, сәхнә синеке биредә 4 бию ансамбле. Асыл яр җыр һәм бию ансамбле, Шауба татарлары фольклор ансамбле эшли. Төркемебез атала Асыл яр җыр һәм бию төркеме дип. Без инде күптәннән бу безнең төркем 20 елга якын инде. Без үзебезнең авыл сәхнәсендә чыгышлар яшыйбыз, район күләмендә үткәрелгән чараларга да барабыз, төрле конкурсларда катнашабыз инде. Биредәге җырчы биючеләрнең берсе дә артист булырга укымаган, ләкин сәхнәсез бер көн тора алмыйбыз диялар. Нәзирә Каликова мәдәният өлкәсенә үзенең 33 ел гомерен багышлаган. Оста гармунчы үз белгәннәрен башкаларга да бик теләп өйрәтә. 7нче класста укыганда гармун алып бирделәр миңа. Шул үзлегемнән өйрәндем. Самаучка булам инде. Бу авылда тудым. Фамилиям Канзибаев булам инде, Илмаз Назимханович булам инде. Әтим тоже гармунчы иде. Укытучым инде Нәзирә Павылда. Белги кияттан мәктәптә укыган чакта кружокка өйрәтә инде шунда. Менә Нәзирә апа кружокка китерделәр. 9 яшымда менә гармун бүләк иттеләр туган көнемә.
Бірінші класса кіргәч сумканы асып шулай уйнайм иде, шуңа күреп калып. Әвәте авылының гимны бу. Аны шушы авылда туып үскән Идая Миннебаева башкара. Үземне белә башлаганнан җырлыйм ди. Үз авылына булган хисләре көчле аның. Татар исемен горур йөртә. Идая ханымның әнисе украин милләтеннән, әтисе татар. Без 6 бала татар җанлы булып үстек. Әниебез 2 халыкны да тигез күрде. Татарчаны да өйрәнде, үз телен дә онытмады. Бу безгә яхшы үрнәк булды ди ул. Килгәч өйрәнгән ул. Менә шушылай блокнотлары була торган әнинең язган татар сүзләрен, рус сүзләрне, татар сүзләрне тәрҗемәләрен җырлыйды ул татарча. Кунакчыл әвәте халкы бүген сәхнәдә Лысьва шәһәре татар милли мәдәни үзәге активистлары да бар иде. Алар 2000 елда эшли башлаганнар. Лысьвадагы барлык татар милли чараларының башында торалар. Бүген әвәтегә үзләренең Бәхет ансамбле белән килгәннәр. Бәхет ансамбленең аның 2 төркеме бар дип әйтсәң була инде. Берсе олыраклар инде һәм шулай ук балаларыбыз да бар. Пермь краенда гына түгел, менә Казан тамашачысы алдында без чыгышлар ясыйбыз инде. Һәм шулай ук безнең бит инде бу Лысьва районы иң төньяк районнардан санала. Бездә әле татар мәктәпләре бар, төньяктарак шәһәрләрдә, авылларда татар авыллары юк. Шуңа күрә без үзебезнең ансамбль белән, үзебезнең төркем белән менә шушы шәһәрләргә, анда Чусовой, Березники, Гремячинск шәһәрләргә барып, Сабантуйлар оештырып, төрле шундый кичәләр оештырып та кайтабыз. Талантлы бу төбәктә яшәүче милләттәшләребез рухи дөньялары бай, туган җирләренә мәхәббәт көчле. Инде саланың тарихын барлап алыйк. Без хәзер Казаннан 1000 чакрым ераклыкта Пермь краеның иң төн ягында урнашкан татар авылы Әвәтәдә. Бүген биредә 860-ка якын милләттәшебез гомер кичерә. Авыл шактый зур, без аны өстән, биектән торып күзәттек. Йортлар иркен, таралып урнашкан. Моның үз сере бар икән. Без Әвәте дип атаган авыл халык арасында берничә исем белән йөри. Менә каршыбыздагысы Казан авылы дип атала, ләкин ул Әвәте дип башлады сүзен әңгәмәдәшебез. Бусы шулай ук Әвәте. Менә каршыда Сәва авылы. Сәва авылы белән рәттән Басуыш авылы. Басуыш авылынан арырак Вакса авылы. Менә биредә 400 метрлар юл буенча киткәч Ылыкул авылы. Каршыда шулай ук Арҗа авылы. Бетте инде Ылыкул Арҗа авылы хәзер юк инде. Официально бу менә барлык авыллар Әвәте дип атала. Нишләп шулай аерым бүленгәннәр? Шулай күчеп киткәннәр Әвәте авылыннан. Менә исем биргәннәр үз кечкенә авылларына. Тора-бара авыллар бергә кушылып китте. Таһир Камил улы шушы авылда туып үскән. 24 елдан артык Карачай Черкесиядә яши, эшли. Тик авылымны бик сагындым, лаеклы ялга чыккач кайттым. Тарих белән инде күптән кызыксынам ди. Бүген дә ул архивларда эзләнү эшләрен дәвам итәргә әзер. Пандемия гына туктаткан аны. Безнең авыл 18 гасырның яртысында, ахырында нигез салынган. Авылда сакланып калган кулъязманың таяны без әйтәләбез 1780 елларда дип. Пугачев фетәсеннән качып киткән Акбаш, Бикмәт, Абдулла һәм Төлке нәселеннән адәмнәр килеп урнашканнар дип. Инде авылның атамасына килсәк, ул билгеле түгел. Бәлки аңа нигез салган кеше исеменнәндер ди Таһир әфәнде. Әле өйрәнәләр, чөнки авылда тарих белән кызыксынучылар шактый. Фагыйт Асанов шуларның берсе. Без аның белән авыл мәктәбенең туган якны өйрәнү музеенда күрештек. Бер китап чыгарды мин үзебезнең авыл турында. Әзерләнәм икенче китапка. Карап китсәк, Әвәте авылында, менә ике вакыттан алсак, монда хәзерге историян Әвәтедә булган училище әзерләгәннәр нефтяниклар даже революцияга кадәр
булганасы. Минем картаты как раз шунда укыган иде. Әйе, кызыксынырга һәм эзләнергә генә кирәк. Бүген менә шушы музейның булуы да Фәгыйть Асанов исеме белән бәйле. Шушы мәктәптә шактый еллар география укыткан ул, ә музей 2005 елда ачылган. Иң беренче таптык без география укыткач. Балчыкның профилен аласың. Инде катламдан карыйсың. Шу катлам караганда без таптык акчалар. Саталида чыгарылган акчалар. Давайте майлар музейга җыябыз барсында. Бөтен кайдамысты инде бер җыябыз, табабыз. Музейга. Бүген мәктәптәге музей эшен башлангыч сыйныфлар укытучысы Фирая Мәҗитова алып бара. Биредә сакланучы шушы төбәккә генә хас экспонатлар белән таныштырды ул безне. Нәрсә дип атала бу? Куыш дип атала. Шушында баланы утыртып куеп, бу бала нишләгән соң? Уйнаган инде, туйдырганнар, өстәл артында утыртып, сәкеләр генә булган, сәке өстенә утыртканнар, шунда өстәлдә биегрәк җирдә утырган инде. Шулай гына таптык сандыклар, алар берничә күп эзләгәч бер күлмәк калган инде, Рупаха дип атала инде русча күлмәк. Безнең авылдагы яшәгән Манирова Разия паныкы. Менә кызыл төсләр үстенлек итә сезнең. Әйе, кызыл төсләр өстенлек итә. Бармы менә кызыл киемнән киенүчеләр? Бар, чөнки мин үзем клубта җыр түгәрәгә алып барам. Шундый үзебезгә хас кызыл алъяпкычлы күлмәкләр тектердем. Мин горурлман татарлыгым белән. Һәм шунда туганым белән. Мин татар җырларын, татар биюләрен инде бик яратам. Горурланырлык милләт шул без. Нинди эшкә генә алынса да җиренә җиткереп башкаручы, җаваплы, тыйнак халык. Әвәте безнең күңелләргә әнә шулай кереп калачак та. Тагын бер мөһим мизгел. Биредә кеше җирдән аерылмаган, табигать белән бер дулкында. Авылның балта осталары бездә шундый фикер калдырды. Роберт абый бу. Бик оялчан, сүзгә саран булса да, хезмәттә алдынгы булуы күренеп тора. Авыл җирендә башкача була да алмый. Нәрсәгә әзерләйсез бу агачны? Мунча тизләргә. Заказга эшлисезме, үзегезгәме бу? Үзебезгә. Узакка җитәмсез чыршы агачыннан мунча? 15 елга җитәдер. Күптән шушы балташы белән шөгыльләнәсезме инде? Юк, мин балташы түгел бит. Пенсионер. Шушы авылда үзегез яшәдегез, туып үстегез? Кем булып эшләдегез? Пенсияга кадәр. Тракторист, кузнец. Яратасызмы авылыгызны? Конечно. Әйе, яратырлык авыл. Халкы аны юкка гына җырларга салмый. Без шабакый татарлары, без югалып калмадык. Кыйбылабызны сатмадык, телне дилне сакладык. Белеп җырлый әвәте кызлары, тел, мәдәният белән дин дә бергә үрелеп бара. Элекке вакытта мәчеттә булган манарасын җимергәннәр. Аннан соң ул урында башлангыч мәктәп булган. Менә үзебезнең Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, динебезне, халкыбызның тырышлыгы белән 2015 елның сентябрендә шушы мәчетебезгә нигез салынды. 2018 елда биредә беренче намаз укыла. Авылдагы һәр кеше төзелешкә үз өлешен кертте. Бигрәк тә Кәрим, Нәҗәт абыйлар башлап йөрүчеләрдән булдылар. Бүген инде бакыйлыкка күчсәләр дә зур рәхмәт хисе, дуга белән искә алабыз ди Фәүзия Харисова. Хәзер мәчет эшләрен алып баруга Роберт Каликов зур булышлык күрсәтә икән. Аллаһ йорты булу тормышыбызны нык үзгәртте. Күңелебез иман нурлары белән тулды ди авыл халкы. Җомга сайын җыелабыз. Хатын кызлар күбрәк була инде безнең иратлар азрак. Җыелабыз, намаз укыйбыз, тырышабыз, дини белемнәр алабыз. Әле Җәлил хәзрәт дәресләрен укыйбыз. Килгән сайын сәгать 12дә киләбез дә 1 сәгать ярымнар менә дин белемен алабыз. Аннан соң инде 1:30да намазга басабыз. Зәбир Вайсайкин имам вазифасында әле 3нче аеңына эшли. Озак еллар дәвамында әвәтедә имам булып торган Раиф Дәүләтбаевның сәламәтлеге начарланып киткән чакыралар ана. Лысьва шәһәреннән килеп йөри. Бу авыл ят түгел, биредә туып үстем, туганнарым яши ди ул. 1 ел дәвамында Лысьва шәһәре мәчетендә дини курсларда укыган. Хәзер Пермь ислам көллиятының 2нче курсында белем ала. Җомга үткәрәм. Исемнәр кушмага киләм. Никах укыйбыз. Җирләмәгә киләм инде мәйт булганда. Менә халык гомумән дингә тартылышы ничек? Авылда дини тормыш
Абыстайлар Аллаға шүкір бар. Ир кешеләр юк. Ирак. Балалар тоже килмиләр. И так та сөйләшәмиләр, мәҗлесләрдә очрашабыз, нитәбез. Алар килер без дип әйтәләр. Тага килмиләр, барыбер инде авылда эш ал яктан күп. Алтын еллар төркеме бу 2008 елда оеша. Җитәкчеләре Нәзирә Каликова мәчет ачылганга кадәр мәдәният йорты бинасында чыгыш ясаганнар. Хәзер инде мәчет булгач, без биредә диялар. Барлыгы 13 кеше йөри. Мөнәҗәтләр, бәйтләр, рухи җырлар өйрәнәбез. Синтезаторымны да монда алып менеп киттем инде. Менә шулай намазлар укыйбыз. Менә шулай инде алда көннәребез инде дингә багышланды безнең. Безнең үрнәкне яшьләр дә күтәреп алыр, мәчетләребезгә йөрүчеләр дә күп булыр дигән өмет белән яши әвәтенең агабиләре. Амин. Без исә юлыбызны дәвам иттек. Хәзер без Әвәте авылы урта мәктәбендә 1983 елда ачылган 74 бала белем ала. Аларга югары категорияле 12 укытучы белем бирә. Татар теле 1нче сыйныфтан 9нчы сыйныфка кадәр укытыла. Гомумән, бүген край мәктәпләрендә 48 татар теле укытучысы исәпләнә. Күбесе югары категорияле мөгаллимнәр. Татар теле укытучысына әлегә кытлык юк. Үзләп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен. Татар теле безнең атнасына һәрбер сыйныфта 3 сәгать керә. Хәзерге вакытта 6 көнлек программа буенча укыйбыз. Инде без 6 көн укыйбыз. Әгәр дә 5 көнгә күчеп китсәк, пятидневкага, ул вакытта татар телләре кими 2 сәгать калып китә инде, 2 сәгатькә генә кала. Бу бик аянычлы, чөнки балалар безнең күбрәге киләләр русча сөйләшеп, араларында татарчалары бар. Айгөл Мәҗитова Казан дәүләт университетының татар филологиясе факультетын тәмамлаган. Ана теле укытучысы булу балача хыялым. Өйдә татарча сөйләштек. Укытучым да бик көчле иде. Кызганыч, хәзер сәгатьләр саны кыскартылды. Шулай да җаен табабыз, түгәрәкләр эшли ди Айгөл ханым. Край күләмендә олимпиадаларда катнашалар, конференцияләрдә чыгыш ясыйлар. Рус телле татар балалары проблемасына килсәк, бу авылда балалар бакчасы булмау, сабыйларның башка салага йөрүләре белән бәйле икән. Ничек уйлыйсыз, татар теленең киләчәге бармы? Киләчәге бар. Монда безнең мәктәп күләмендә, тагын да мәктәп эчендә бергә тоташтырып балалар бакчасы төзергә җыеналар. Анда татар төркеме, барыбер татар балалар гына булачак безнең авылның. Алар татарча төркеме булгач, татарча шуннан өйрәнеп килерләр күпмедер дәрәҗәдә. Бүген Пермь крае буенча 16 татар балалар бакчалары бар. Анда 409 сабый йөри. Әле 340 милләттәшебез гомер итүче Канабик авылында яңа мәктәп төзелеше башланып киткән. 10 ел дәвамында көткән вакыйга. Битараф булмаска кирәк. Бар да үзебездән тора. Шулай ук телне өйрәнүдә ди Зәмирә Махаева. Зәмирә Махаева Мөхтәриятның Төньяк районнар буенча рәис урынбасары, филология фәннәре кандидаты. Пермь милли тикшеренү политехник университетының Лысьва филиалында уку-укыту эшләре буенча директор урынбасары. Чын татар җанлы ханым ул. Крайда милли мәгариф эшен алып баруда аңа тиңнәр юк. Татар теле әдәбияты буенча олимпиадага биремнәр әзерләү, китаплар бастыру дисеңме? Безгә яшь гаиләләр белән эшне бик ныклап киңәйтеп эшләргә кирәк. Чөнки балада, менә гаиләдә вакытта, менә кичкенә вакыттан телгә мәхәббәт уянмаса, менә телгә инде мөнәсәбәт бөтенләй үзгәрә. Милли үзаң формалашса гына, без инде башка телләрне дә, башка культураны, мәдәниятне дә рәхәтләнеп өйрәнәбез. Иң мөһиме авыл яшәсен, киләчәге булсын, чөнки татарлык иң беренче авылда саклана. Яшьләр салада төпләнсен өчен иң элек эш урыннары булу мөһим. Ә ул бар. Әвәте авылына терәлеп торучы урман башындагы питомникка баруыбыз. 2012 елдан эшли ул. 2 тапкыр Пермь краеның иң яхшы урман питомнигы дигән мактаулы исемгә дә лаек булганнар. Әлеге питомник Гремячинск агай эшкәртү комбинаты карамагында. Законодательство безгә әйтә, что без тотырга тиеш, без урманны рубим, аннан соң анда бунда үсәбез, анда утырабыз.
Һәр ел без утыртабыз 400 гектар. Бик дөрес система. Без табигатькә зыянга эшләргә тиеш түгел, ди Азат Тимергалиев. Питомникның генераль директоры ул. Татарстанның Яшел Үзән районыннан. Пермь краенда инде 10 ел яши. Белеме буенча агач эшкәртү сәнәгате юнәлешендә инженер-механик. Һәр нәрсәне җиренә җиткереп булсын дип эшләргә яратам. Һәр үсентене балан кебек тәрбияләргә кирәк, ди ул. Бу безнең чыршы. Вот. Ак чыршы бугай бу, әйеме? Бу европейский чыршы, сибирский чыршы, гибридный чыршы. Аны монда үсәбез 2 ел, урманга алып китәбез, анда утырабыз. Күпме үсенте үстерәсез елына? Без үсәбез монда 3 миллион, бөтенесен Пермский край ала. 25% елка Пермскийда монда үсә. Башка регионнарга да җибәрәсезме? Җибәрәбез, ала Свердловская область. 2 миллион һәр ел. Барлыгы 4 теплица, һәр берсе 120 метр озынлыкта. Ачык грунтта үсүче үсентеләр дә бар. Үсентеләр орлыктан үстерелә. Менә бу үсентеләр инде 1 ел дәвамында үскәннәр. Ә менә безнең яныбызда булары 3 еллык. Һәм тагы шунсына да игътибар итегез, теплицаның үсте ачык. Ул җәйгә янәдән каплана. Кыш көне ачалар икән. Кыш көне ачалар, чөнки бу үсентеләр салкынга ияләшү узарга тиеш. Ә җәй көне каплыйлар, чөнки монда җылылык эффекты туплана һәм үсентеләр тагы да тизрәк үсә. Бүген биредә 15 кеше хезмәт итә. Әйтергә кирәк, алар шушы Әвәтә авылыннан. Гомумән, авыл халкы белән элемтәне тыгыз тоталар. Бу табигатькә әйләнә тирәгә дә мәхәббәт тәрбияләү. Мисал өчен, питомник территориясендә һәр ел сайын җирле татар мәдәни үзәге белән берлектә Чыршыкай дигән бәйрәм чарасы уза. Бу була 1-нче җәмгыйдә июнь айда. Ничек июнь аенда? Бу Сабантуй кебек бәйрәм. То есть посевная закончилась, без анансын монда үткәрәбез бу бәйрәмне. Гөрләп тора Әвәте, эшли дә, ял да итә, авылның төзеклеген, киләчәген дә кайгырта. Моңа дәлил атлаган сайын. Без хәзер хезмәт дип аталучы авыл хуҗалыгы җәмгыятендә. Аның җитәкчесе безнең милләттәшебез Асанов Илшат Мәсхут улы. Төп эш юнәлеше мөгезле эре терлек. Бүген аның фермасында 410 баш мал. Бу труд дип әйткән хозяйство барлыкка килде 2004 елны. Хәтле совхоз Аитковский 2001 елны банкротстводан соң трудка әйләнде. Шуннан башлап инде 2004 елда башлап эшлибез. Основной юнәлеш инде сөт савым, үстерәбез шулай ук ашлык, көп еллык үсемлекләр, анда козлятник, люцерна, корм әзерләүчеләрдән барысы 20700 гектар. Шуның 800-ен чәчәбез ашлык белән тәэмин итәбез. Вот ферманы и күпмесендер инде үзебезнең халыкка, авылда торган халыкка. Керемне сөттән алабыз, ди хуҗа. Бүген аның бәясе 24 сум. Шуңа кушып эшкәртелә торган җир мәйданы һәм сөткә дәүләттән субсидия бирелә. Ничек тукландырасыз малларны? Көнгә ничә тапкыр? Көненә 2 тапкыр кушыла. Иртәнге якта сәгать 8-дә и сәгать 2-дә көндез. Беренче әзерләр алдан монда безнең ашлык, бодай һәм арпа. Менә бу нәрсә сезгә бик кызык. Мосы жмых камбагы жмыгы, тегесе рапс жмыгы. Ул рационга савым сыерга бирелә торган, обязательно кушылырга тиеш рационда, и анда зоотехник рацион ясый. Шуңа эчендә күпме кушылырга тиеш рапсовые, күпме кушылырга тиеш камбагаш. Шуңа тагы да кушыла безнеке витаминный минеральный комплекс, вот тоз кушыла аны. Сыерлар бик канәгать, тамак тук булгач, шаяртып алырга да җитешәләр. Сыерлар кара чуар Галштин токымлы. Узган еллардан 1100 тонна сөт савып алынган. Быел исәпләре бу саннарны арттыру, тагын да заманча шартлары булган яңа комплекс төзү белән мәшгульләр. Кешеләргә дә эш күпкә җиңелрәк булачак, ди Илшат Әсәнов. Бүген көнгә безнең авылдагы кешеләр эшләр монда, фермада, анда безнең тагы да механизаторлар барасы эшли 60 кешеләр тирәсендә. 20 елның отчеты буенча карасак, 19500 средний зарплата чыкты инде шулай. Бирәбез тагы да кемнәр малларын карый, үзебезнең эшчәнләргә бозауларны, хакларын кимгәрәк читкә саклаганга караганда, и бирәбез тәэмин итәбез пешин белән, тәэмин итәбез ашлык фураж.
Шәхси хуҗалыклар да мал тотса, аның өчен шартлар булса, димәк, авылның киләчәге бар дигән сүз. Гомумән, Илшат Әсәновның фермер хуҗалыгы мәчет, мәктәп, мәдәният йорты эшчәнлегенә, милли бәйрәмебез Сабан туйлар үткәрүгә үзеннән зур өлеш кертә. Мин монда үземнең авылда туып үстем. Мен әти монда гомер буе эшләде бригадирда. Совет Союзында ничектер без бары үзебезнең патриот дип инде уйлыйбыз. Үзебездә эшләргә кирәк, үзебездә штук булсын дип. Шуңан институтны беткәч кире кайттым монда. Күрелеп, татар булганнан горурлык маңа тиеш. Чөнки киләләр аны рәттәге авыллардан вот татар авыллары дөресен әйткәндә сез торасыз, тырышасыз дип әйтәр. Безнең кеше бер-берне аңлап, күреп эшләмә тырышабыз дип уйлыйм. Башкаларга үрнәк булып, матур итеп яшәргә язсын алга табада. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Пермь крае.